Сәлам, рәхмәт Радиф. Сәлам дуслар, бүген безнең Казан кайный тапшыруының 34нче чыгарылышы. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан. Безнең бүген ниһаять бик күп шундый кызыклы яңалыклар, дөнья яңалыклары да бар һәм иң беренчесе ул 10 июль көнне ялгышмасам игълан ителде. Һәм София мәчете, Айя София деген ничек була ул? Татарча була ул. Айя София, Әл-София. Аль-София деген инде. Әйе. Һәм Истанбул шәһәрендә, шәһәрнең төп мәчете дип әйтергә була, шулай бит. Ул яңадан музейдан мәчет булды. Öyle statusu. Ягъни аны 30-нчы елларда, 38-нчы елдамы, юкмы, 35-нчы елда, 35-нчы елда. 34нче. 34-нчы указы чыккан иде, 35-тә чыккан иде Ататюрк, ягъни чыгарды шундый игълан инде. Менә безнең мәчетебез һәм музейга әверелде. Һәм менә хәзер ул нәтиҗәдә кирегә кайтты инде. Ягъни бу бинаның тарихы зур иде. Аны 4-нче гасырдамы төзегәннәр иде, ширкәү итеп, аннары Османлыларны алгач инде, кайсы 15-нче Сатып алганнар. Күрдеңме сен? Белмим, дөресме ул юкмы, ләкин аның арендага кебегендә иде. Юк, арендага түгел, Сатып алган. имештер аның өчен түләгәннәр. Ул мин уйлыйм шундый ни әйбер теге. Ну юк, ягъни типа без булай гына һөҗүм итеп алмаганнар, менә Әйе. рәсми рәвештә алганнар 15-нче гасырда ул мәчет алганнар, менә без инде ничәмә ел буе анда 40 лира түләп, 40 лир. Ул Ул 40. күпме безнең акча? ой, белмим, аны әлек 1000, 1000 артык иде. Мин искә төшсәм, мин барган Истанбулга, анда бар иде ике зур историк инде, историк урын, менә шул Топкапы, әйме һәм Айя София сиңер ул һәр көнне 40 лира. Ну, анда бит бәяләр шундый арзан. Һәр көнне йөрдем ни анда. Ну, кайдыр йөрисең бит һәр көнне анда арзан барсы да әйтте инде. Гадәттәгечә Төркиядә. Ләкин менә бу музейга шулайсын, ну, барырга кирәктер инде барасы. Һәм менә нәтиҗәдә бер шундый файдасы бар, хәзер түләргә кирәкми. Булай гына керә. Бәлки булай гына керергә, бай, ну, мәчет булгач мәчеткә түләп кермиләр бит инде. Ну, син намазга керсән бер хәл. Әгәр дә карап йөрим дип әйтсәң, алар Сез- әйтәчәкләр 40 лир. Arkadaş, sen namaz кыларга Кара, Biletler var. бу безнең Кол Шәриф мәчете белән ничектер аваздаш. Чөнки ул яртылаш музей һәм яртылаш мәчет дип әйтергә була. Ayı. Чөнки намаз укучылар бер якка керә, карап кына торырга теләүчеләр алар башка яктан керәләр. Мин уйлыйм, бу шундый ничектер безнең илдә дә аның тавышы күп булды, резонанслы булды ул. Православ ширкәү анда үзенең белдерүеннән нәрсәле, обращение кабул итте. Ne işindir? Ну, аларның үз эшләре инде, димәк, алар өчен ул шундый кадерле урын дип санала инде. Һәм мине бу аптыратты, чөнки бу бит инде Төркиянең үз эше. Аның ниндидер без карап барабыз, кай вакыт безгә барып җитә. Төркиядә шундый сәясәт бара инде. Төркия мөселманнарны яклый дип, ни дип шундый сәясәт бара һәм Эрдоган ул шундый тарихта калырга тели. Бер артлы шундый теге нәрсәле. Палестинадагы мөселманнарны яклап ни җибәргән иде. Хәзер шундый символический знаковый әйберләр Ayı, ясый. seyipsi adam indi bu anlaşıla. Әйе, менә ул сәясәт, аны читкә этәрәбез дә, безгә менә гади халыкка 40 лирадан кала, менә ничек уйлыйсың, нәрсә үзгәрәчәк? Bizde mi? No, гомумән мин Казанга күчереп карыйм. Казанда нинди мәсәлән мәчетләр әле яисә торгызылмаган, яисә алар әле дә ябык. Безгә Аллага шөкер андай хәлләр күп түгел инде. Бездә бердән бер шундый ябык мәчет бар, ул ак, яки хәзер инде без беләбез Уртаташ исемле мәчет. Урташ мәчете, ул Кызыл Армейская урамында һәм шунда инде прямо Михавчиков фабрикасы янында тора инде ул. Менә мин яшәгән янда анда ширкәү бар. Әйе. Әле ул, мәсәлән, ширкәү функциясын башкармый. Мәсәлән, бармы безнең шундый мәчетләр Татарстанда кайсылары мәчет функциясын башкармыйча, ниндидер бәлки административ бина булып калган. Мин ишеткән юк дискәндә. Юк да. Хәзер ничек була? Яисә мәсәлән авылда тора иде мәчет, аны күптән инде клубка үрләргәннәр идеме, һәм шәйтә менә монда булгандыр дип инде. Кайыкта шулай. Без Һәм яңасын Әйе, яңасын төзеләр, Бездә авылда якында шулай булды. шулай яшиләр. Яисә инде күрсенчә күчерәләр. Чөнки ничектер менә кеше дә табыла, әйме без аңлыйбыз инде мәчет ул шундый теге тарихи бина гына түгел, ул, ну, эшли торган урын булырга тиеш. Функциональ бина инде, әйме. Теге моторлык кына өчен тормый инде. Без аңлыйбыз, аны акча сорап итәләр. Һәм ни кызганыч инде бездә бар теге җимерелгән мәчетләр,
Бишбалтада Бишбалта мәчете бар, Ягодный бистәсе мәчете бар, дим. Анда бөтенләй юк. Yok, ola bütünlüğü yok. Яки аны урыннары теге истәлекләре билгеләнмәгән, монда мәчет торган дип инде. Мәсәлән, Бишбалта анда просто чисто бушлык нидер анда, теге чүплек манда. Токта да юк, Бер ни нәрсә дә юк. юк инде. Без беребезнең дә шундый безнең өчен теге белмим анда. Менә шул градозащитный движениенең башлангычы дип кайыкта исәпләнә. 70нче еллар уртасында менә Казаков мәчетенә җимерелә, Татарстан урында торган иде ул. Яңа йортлар төзелә дип инде. Менә бу яңалыкка бер дә туры килми, бит яңа Казан. Казан Казаков мәчетен шулай итеп сүттеләр, җимерделәр. Һәм истәлекләр бар инде. Һәм бәлки шуннан менә башланды инде менә бу агым. Әйдәгез йорт кертик биналарны саклыйк, исемлекләргә дип инде күбрәк игътибар. Шулай бердән башланган. Шулай күбрәк Казанда. күбрәк игътибар башланды минемчә анда. Мин бер тапкыр укыйм, мин Ул да резонанслы булган. чөнки ул вакытта бер чиркәү шулай җимерелгән инде теге бер минуттан. Чөнки 75нче еллар әлбәттә анда антирелигиозный пропаганда юк анда гомумән, дәйме? Чиркәү теге, була иде. Просто төзергә кирәк җимерәләр. Һәм шул вакытта җимерделәр. Һәм мин узган 2 атнам элек барган идем менә шул Биста префектурасына җыелышына. Һәм анда әйткәннәр, менә кирәк анда бу бер урынны билгеләргә. Әйме, чөнки, бушлыклар да истәлекле булырга тиеш дип. Мәсәлән, мин менә шундый бер ресерч ясадым да инде, мәсәлән, Кырымда бар Зяти Исмаил исемле диорама, бер музейның филиалы инде, менә шул ул мәчеттә урнашкан. Шул син теге фото салышасың да күрәсең бу мәчетлеген. Аңлыйсың инде мәчет. Мин нәрсәмне дә күрәм. Мәсәлән, проблема нәрсәдә, әйме, бар нидер бер мәхәллә дисәң инде, нидер бер, кешеләргә мәсәлән мәчет кирәк. Алар әзер мәсәлән карарга, ләкин мәсәлән администрациядән бердер алар ничектер сөйләшә алмыйлар, яисә юлын таба алмыйлар индеме. Чөнки без аңлыйбыз, Татарстанда менә бөтен мәчетләр, Бәлки акча белән дә бөтен бәйле. бу ачылган мәчетләр алар бер үк вакытта диярлек ачылганнар. 89нчы елдан башлап, анда 90нчы ел башындамы әкрен-әкрен генә алар бирелә башлады, кире кайтыралар иде, әйме. Мәсәлән, мин башка шәһәрләрне карасам, анда мәсәлән бар 6 соборный мәчет, һәм анда берсе мә икесе генә ачык. Икенче җибәрелгән тулысынча. Шәһәрләр турында. Менә шул әйтәм, шул син әйткән Оренбур, Уфа, Троицкларда. Аха. Анда гомумән теге, бөтенләй алар шута булмыйлар дин үзәкләр дип инде. Беренчедән анда хәзер мөселманнар аз. Нык советлашкан кешеләр. Димәк, элекеге кебек теге көндә мәчеткә йөрмиләр. Һәм андагы кешеләрдә булганында да акча аз, чөнки хәтерисезме, без беренче подкастларда әйткән идек, Троиц мәдрәсәсенә аны төзекләндерүгә акча җыялар дип. Димәк, алар бөтен дөньядан җыялар акчаны. Монда да Татарстанда алай түгел. Монда акча да табыла, дәүләт тә килеп теге булыша. Ул барыбер монда җиңелрәк. Сонда сорай, син әгәр анда советлашкан шәһәр булса, әгәр анда кешеләр булмаса, ул бина нәрсә, нинди вазифаны үтәргә тиеш алайса. Нинди функциясе булырга тиеш. Һичшиксез булырга тиеш һәм намаз уку функциясе ул калырга тиеш. Анда барыбер теге мөселманнар шактый намаз укучы. Урыны булса намаз. Намаз укучысы табылыр. Юк, чынлап та шулай. Кара, нәрсә тагын әйтмәкче идем бу мәчетләр белән бәйле. Синең өчен Кол-Шариф ул беренче чиратта мәчетме, әллә музейме? Bizim için соңгы вакытларда muzey. Ни өчен? Benim фәкерем дә mesela минем өчен хәзер Кол-Шариф ул mesela Илнур Низамиев белән бәйле күбрәк. Чөнки аны нинди проектлар эшли ул, ул шундый. Аның эшчәнлеге белән. Диник, ул дини кеше һәм музей теге башлыгы дип билгеләгәч инде ул излиндер юллар, ничек менә бу ислам музеенда төрле форматларда күргәзмә кергәйме. Һәм гомумән мин анда бик аз йөрим дөрескә. Чөнки монда бөтен якында тирәдә булай да мәчетләр бар. Миңа кирәк мәчет кирәк булса, мин башкасына бара алам. Кол-Шарифка бару кыенрак. Һәм Кол-Шарифның яңалыгы миңа бераз шикләндерә. Яңа мәчет булгач, ул әле бөтенләй теге, атмосферасы тулысынча җиткерелмәгән кебек минемчә. Аңлыйм. Борынгылыгы сизелми. Минемчә Кол-Шариф ул бик яхшы үрнәк. Мин инде теге үземне кай вакыт ТНБ пропагандисты кебек хис итәм. Ләкин Кол-Шариф мәчете ул яхшы үрнәк минемчә дөньяга да. Чөнки анда музей һәм мәчет ул яхшы һәм шундый табигый симбиозда. Минемчә аны үрнәк алырга кирәк. Һәм миңа ошый, мәсәлән, мин яшәгән урында да ишетелә анда яңгыраган азан. Әгәр дә Төркиядә дә анда кешеләр теге кирип
гади мөселманнар яисә турист булып килгән мөселманнар әгәр дә анда намаз кыла алалар икән, минемчә бу безнең өчен бик уңай яңалык. Һәм мин мәсәлән үзем Абу-Дабида булганда, шундый бик гламурный мәчет бар бит анда, теге ак мәчет. Бөтен дөнья инстаграмчыкларында бар инде ул. Һәм мин анда беренче тапкыр турист булып килгәндә, мине кертмәгәннәр иде. Ә икенче тапкыр без анда конференцияга барган идек һәм делегатлар белән намаз укырга кердек. Һәм ул минем тормышымда иң шундый истә калган истәлекләрнең берсе бу сәяхәттә. Һәм башка кешеләргә дә менә шушы Истанбулда намаз укып шундый истәлекләр алырга язсын. Уфада тарихи binalar кайтару мәсьәләсен мин икегә бүләр идем. Беренчесе ул дини мөселман биналарын кайтару һәм икенчесе ул башка биналар, байлар, сәүдәгәрләр йортлары. На беренче дини биналар буенча сүз алып барсак, инде инкыйлабка хәтле Уфада 6 җәмигъ мәчет булган. Беренче җәмигъ мәчет, аны бөтенесе дә белә, ул тарихи мәчетебез, Тукай урамында урнашкан мәчетебез, ул Совет чорында да, бүгенге көндә дә ул хезмәт итә һәм мөселманнарның карамагында. Һәм ул тарихи мәчетнең мәйданында берничә тарихи биналар бар. Менә бүгенге көндә Мөфти Талгат хәзрәт Таҗиддинның резиденциясе 93 елларда кайтарылды һәм бүгенге көндә дини назаратның карамагында. Икенче җәмигъ мәчетнең бинасы сакланмаган һәм кайтарылык бина юк. Өченче җәмигъ мәчет халык арасында аның исеме Хәсәния мәчете булган. Бүгенге көндә кемдер әйтә, бүгенге көндә ул урында спорт мәктәбе. Кемдер әйтә, шул спорт мәктәбенең бер өлеше ул элекке мәчет бинасы дип. Кемдер әйтә, ул бина сакланмаган дип. Ләкин тышкы яктан ул спорт мәктәбе заманча материаллар белән эшкәртелгән һәм сайдинглар белән анда инде ул тарихи бинамы, ул бер өлеше тарихи бинамы дип әйтеп бүгенге көндә әйтеп булмый. Һәм ул Хәсәния мәчетенең мәйданында Хәсәния мәдрәсәсе дә урнашкан заманда һәм бүгенге көндә ул 2000 елларның башында ул мәдрәсә бинасы үзәк дини назаратына кайтарылды һәм бүгенге көндә ул бина сакланган, матур таш кирпич бина. Һәм инде ләкин бүгенге көндә анда ул мәхәллә дә түгел, мәдрәсә дә түгел, хезмәтләр анда алып барылмый. Дүртенче җәмигъ мәчет, инде халык арасында аның исеме Хакимия мәчете, Хакимов бай төзегән мәчет. Уфада ул бердән-бер 2 манаралы мәчет булган, һәм инде Совет чорында ул манаралар кисергән. Ләкин Аллаһ насыйп итсә, быел ул мәчет үзенең ишекләрен ачачак һәм инде ул мәчет ачылырга тиеш һәм хезмәт итәргә башланырга тиеш. Һәм ул мәчет мәйданында тагын 2 тарихи бина бар. Алар да барысы да 90-нчы еллар башында үзәк дини назаратына кайтарылды. Һәм 4-нче җәмигъ мәчет заманында ул 5-нче җәмигъ мәчет. Ул заманда мөселман татар зиратында урнашкан. Инде бүгенге көндә зиратта Гуфран исемле мәчет бар, 90-нчы елларда ул төзелде. Ләкин 20-нчы гасырның 60-нчы елларында элекке мәчет бинасы, ул инде агач мәчет булган, аның бинасы янган, бер өлеше һәм инде бүгенге көнгә ул мәчет бинасы сакланмаган. 6-нчы җәмигъ мәчет. Ул 2000-нчы елларда шулай агач мәчет, 2000-нчы елларның башында ул мәчет үзәк дини назаратына кайтарылды. Ләкин мәхәллә итеп, мәчет итеп ул хезмәт бер көндә хезмәт итмәде. Һәм инде менә 5-6 ел элек ул бина янды. Һәм инде былтыр ул бинаны грейдерлар белән, тракторлар белән
ул бина җимерелде һәм бүгенге көндә ул территориядә, ул мәйданчыкта бер бина да юк, ләкин җире Үзәк диния назаратының карамагында. Бу мәчетләр бинасы буенча. Тагын ислам мөселман биналар турында сүз алып барсак, элекке ике мәдрәсә бинасы бар Уфада, ул берсе элекке Галия мәдрәсәсе бинасы, ул инде шулай ук 90-нчы елларның башында кайтарылды һәм бүгенге көндә Уфадагы Россия Ислам университетының бинасы булып тора. Икенче мәдрәсә бинасы, ул инде Госмания мәдрәсәсе. Ул шулай беренче җәмигъ мәчеттән ерак түгел, Тукай урамында урнашкан һәм бүгенге көндә ул мәктәп бинасы булып хезмәт итә. 14-нче урта мәктәбенең бер бинасы булып хезмәт итә. Ул мөселманнарга әле кайтарылмаган. Менә бу дини биналар буенча сүз алып барсак. Икенче өлеш ул инде төрле йортлар, байлар йортлары дип әйтик. Әйтергә кирәк, бу эштә бик зур эш хезмәт куйды Эльза Маулимшина, Рустам Сатаев, инде Эльза Маулимшина бүгенге көндә дә бу иске биналарны реестрга кую, аларны ничек булса да саклап калу буенча бик зур хезмәт алып барыла. Һәм бүгенге көндә мин әйтерем бер 20-25 татар биналары бар дип, тарихи биналар. Аларның бер өлешендә әйтик инде такта ташлар бар һәм инде аларны кайтару мәсьәләсе буенча беренчедән диния назаратларга аларны кайтарып булмый, чөнки алар шәхси йортлар электә булган һәм бүгенге көндә ул аларның күбесе торак йортлар, анда инде бүгенге көндә Уфа халкы яши. Ләкин менә соңгы елдагы вакыйгалар буенча әйтсәк, инде менә Зия Камалиның яшәгән йорты реестрга куелды, ләкин әйтергә кирәк, аның тышкы кыяфәте дә һәм бүгенге халәте бик яхшы түгел инде ул бинаның. Һәм күп биналарның халәте коточкыч та, ләкин бик алама хәлдә күп йортлар. Уфадагы менә иске биналарны кайтару, саклау бигрәк тә төп мәсьәлә мәгълүмат булмау һәм әлбәттә белмәү мәсьәләсе. Менә Уфада аның белән кызыксыну дигән соңгы вакытта әкрен генә кызыксыну бара, ләкин нидер киң таралмаган. Һәм инде әле төп мәсьәлә булып тора, менә булган йортларны кайтару түгел, ләкин аларны билгеләү, булса такта ташлар кую, мөмкин булса аларны мәдәни мирас реестрына кертү. Менә төп мәсьәлә бүгенге көндә мин шуны дип күрәм. Һәм инде менә йортлар, тарихи йортлар буенча әйтсәк, Уфада кызык кына биналар, Уфада байтак. Менә әйтик, элекке Сабах нәшрияты бинасы сакланган, анда Тукайда яшәгән берничә атна. Инде ул матур бина, анда такта таш куелган һәм элекке сәүдәгәрләр зур матур йорт, ул Каримовлар йорты бар, Мәрьям Султанов йорты һәм башка йортлар, Сагит Рамиев яшәгән йорт. Тарихи биналар, әле сакланган биналар бар һәм инде менә аларны әгәр реестрга куеп булса, ниндидер Бөтен дөнья татар конгрессының да бу Уфадагы элекке тарихи биналар буенча берничә проектыбыз, фикеребез бар. Инде әлеге көндә мин аларны әйтеп торасым килми, ләкин
бик якын арада бу проектлар белән Алла бирсә без таныштырачакбыз. Киләсе яңалык безнең тел комиссиясе барлыкка Әйе. килде дәүләт советында. Аның спикеры җитәкчесе дип әйтергә була инде. Яңа вице-спикер Марат Әхмәтов. Марат Әхмәтов. Юк, анда башлыгы Марат Әхмәтов, аның теге замы инде Рафис Бурханов. Аха. Чөнки анда һәм анда гомумән бу комиссия составында төрле Госсоветта министрлыкларда эшләүче кешеләр һәм теге Татмедианың башка Башлыгы. башлыклары инде. Шундый безгә билгеле кешеләр инде һәм шулай ук мин беренче утырышына барган идем, журналист буларак. Шунда ук аларның эчендә хәзер Василий Шахразиев та катнаша инде, Милли шура башлыгы буларак та инде һәм вице-премьер буларак. Шундый ул бик шундый аппаратлы эшләнгән комиссия һәм мин дәвам итим. Мин алар тыңлагач, мин зур депрессиягә дучар булдым инде. Чөнки мин Депрессиягә бирелде нигә? чөнки мин мен бераз кавакта без бит гелен нәрсәдер яңалык була инде комиссияларның диләбеләр Син төздә өметләнәсең. өметләнәсең инде. Вот ничектер бернде теге нәрсә була инде ул. Яктылык. Яктылык нинди рәем бер шундый комета. Нәрсәдер Хәзер булыр кебек. комета бишап әйтәм инде. Шундый комета. Һәм мин җылдым анда әйтәләр, менә яңалыклар, идеялар инде әйтәләр. Менә татардан башка беркемгә татар теле кирәкми. Мин шуннан шикләнә башладым. Татардан башка Беркемгә татар теле беркемгә дә кирәкми. Ничек инде мин әйтәм, ничек ул. Ну, ярар. Аны икенче әйтә булачак безнең премия, әдәби премия. Иң яхшы әсәргә. Мин әйтәм, як 7нче премия. Ну, ничәнчедер премия, мин әйтәм. 14нче Мин, премия. мин шундый практик бит инде, мин уйлыйм, ярар, менә бу премиядан, мәсәлән, ну, мин уйлыйм, кем татар телен оныта, кем татарча сөйләшми. Мин сөйләшәм, әнием сөйләшә, дәүәтем мәрхүмнәр сөйләшә иде. Яңа балалар сөйләшми инде. Әйеме алар? Һәм менә алар белән эшләргә кирәк. Төп әйбер шулаймы? Төп проблема шул. Төп проблема мәктәптә, аннары менә урта белем, югары белем алуда. Һәм менә монда язучыларга премия тагын. Һәм менә бу китаптан нинди файда булачак, мин аңламыйм. Ничек бәлки нидер Бу булыш. китаптан файда Бәлки инде КПД булгач, коэффициенты, ну, бер 15%. Күбрәк, әлбәттә, язучыга файдасы булачак. Ул бәлки чынлап та. Аннары әйтәләр, менә безнең булачак премия җырчыларга. Мин әйтәм, шеф, ярар. Җырчыларга да бераз акча тисен. Ярар, кая, менә һәм бердән-бер миңа Инстаграмын татарча алып барса ул җырчы. шатландырган әйбер инде. Килешә. Лилия Әхмәтҗанова ничек ул? Әйме. Мәгариф министрлыгында. Әйе. Ул Милли мәгариф идарәсе җитәкчесе. әйе, бик төпле хатын, ул бөтен кануннарны номерларын әйтеп чыгарды һәм әйтә менә, мәсәлән, минем тәкъдим шундый, егыны үткәргәндә татар телендә аласың икән егыны. Әйме, теге предмет итеп. Сайлыйсың. Әйе, сиңа теге, ну, синең казанышың дип әйтеп, вузлар сине кертә алалар инде. Моны исәпкә алып. Татар телен белү сиңа бонус булып кула. Юк, син дөрес аңладың Аңладым. Димәк, татар теленнән дә йыгы бирергә кирәк булачак. Ну, Яки син татар телен сайлагансың, сайлагансың яхшы икән. укыгансың, Әйе. сиңа анда автоматом 10 балл өстәлә. Мәсәлән, әйе, шунда чөнки бар андый канун, Мин моның или белән килешәм. типа способствовать, что-то там учитывать индивидуальные особенности без алганда. Ну, мин бу тыя алам инде. Ребенка. Әйе, ну, исеме шунда. Һәм менә әгәр дә мәсәлән татар телен беләсең икән, бу бит инде бонус шиксез, әйме. Әйдә нигә сине мәсәлән моны исәпкә алып Татарстан вузларында, ну, Кабул итә. әйе, алып нигә син агыртасың? Ну, потому что ул белә. Мин килешәм Согласен. моның белән. Беренчедән безнең бит дәүләтнең проблемасы бар. Мондагы яшьләр алар китеп бара. Димәк, моны аларны калдырырга теләге инде күп тапкыр яңгырый. Һәм мәсәлән бездә укыган, татарча белгән балаларны шул исәптән шулай итеп калдыра алабыз икән үзебезнең вузларга кертеп. Минемчә, моны хупларга гына кирәк. Һәм тагын өстәвенә миннән комментарий алганнар иде бу мәсьәлә буенча. Мин әле ул вакытта ул комментарийны белмәгән идем, вот Лилия ханымның. Һәм шунда ук әйткән идем. Тоқта сабыр, сәпитуза. Рәхмәт. Әйдә. Һәм Лилия ханымның комментарийсын белмәгән идем. Ул вакытта әйткән идем. Менә төп проблема безнең шунда мәктәпләрдә һәм мәктәптә шундый бонусный система кертергә кирәк. Димәк, штраф та түгел бу, киресенчә теге мотивация һәм ни өчен мин беренче чиратта егыны әйткән идем. Чөнки бар бит юнармиягә кергән балалар, юнармиядә инде белмим, хезмәт итү түгел инде ул. Катнашкан балалар аларга вузга кергәндә балл өстиләр. Һәм
юнармияга ни өчен шулай теге мотивация ясыйлар? Чөнки теге патриотизм. Ая. Татарстанда татар телен белү ул Шундай шул патриотизм исәптән патриотизмны үстерү локальный. Һәм минем сразу теге баш миендә булган. Карагыз әле, юнармияны әгәр дә шундый мантык белән балл өстиләр икән, димәк татар теле эчендә өстәргә була. Шуңа күрә хуплыйбыз. Тагын син нинди тәкъдимнәр бирер идең? Менә минем үземнең шундый структурный тәкъдим, чөнки комиссияларга мин ышанмыйм. Үз эш тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам. Мин күп комиссиялар күрдем. Беренчесен мин күргәннәрнән, әле моңарчы да булган. Ая. Мин күргәннәрнән беренчесе Халиков башлыгы Ая. иде. Шуннан соң Шейхрази Васигович булды, менә ике теллелек Ая. буенча. Хәзер ул ике теллелек онлайн да узмый бугай. Песошнага күчтергән. Юк, Песошин аның башлыгы, теге мин аңлавымча теге эшне алып бара инде конгресска йөкләнгәч. Васигович, менә ул утырышлар узамы ул хәзер? Онлайн һич югы. Хәбәрләр юк. Ничек, Эшкән бит юк. хәбәрләр чыгып Ая, бара чыгып. сайтларда. Ая. Димәк, тикшерү тукталган, ничектер аңлашылмый. Халиков белән дә шул ук бер нәрсә үзгәрмәде. Әле җитмәсә, без теге тел конфликтына да әзер булмаганбыз. Шушындый зур комиссиялар була торып. Һәм шуңа күрә гомумән заманча форматтагы эшли торган оешма комиссия дип аталмый. Аңлыйсыңмы син шуны? Менә күз алдына китер, заманча оешма зур анда, меңләгән кеше эшли торган. Һәм алар нәрсәнеңдер проблеманы чишер өчен комиссия төзи. Бу бит инде билгеле бөтен дөньяда улай бер бу формат эшләми. Булырга тиеш аның рабочий группалар һәм башкалар. Чрезвычайный штаблар атыш. Хәзер инде. Һәр көнне җыелсалар. Хәзер инде хәл шул кадәр начар. Әфәнделәр, тагын 5 кеше телен онытты. Юк, менә хәбит буенча булды бит. Менә шулай. Статистика чыга. Тагын 75 бала Чаллыда 14 кеше башка татарча сөйләшә. Бәхетле хәбәр 9 кеше ягыны бирә. Шундый саннар бер итикәбеттә, шулай ук. Әйе. Яхшы исән. Менә бит, менә бар. Штаб кирәк, чынлап та. Һәм Кеше. минем бер генә шундый тәкъдим бу комиссияга структурный тәкъдим. Димәк, мин беләм анда бар мәдәният министрлыгы һәм мәгариф министрлыгы. Алар икесе дә татар теле өчен шул исәптән җаваплы Болай министрлыклар да. һәм аларның бар вәкаләтләре, алар идеологияны ничектер сеңдерүче оешмалар буларак кабул ителә минем тарафтан. Әйбәт булыр иде алар берләшеп, ниндидер совместный рабочий группа төзеп, рабочий комиссия гына дип аталмасын. Димәк, шундый төркем кая мозговой штурмнар уза, инде аны кем яңгырата комиссиядә? Анда Ират Хавзянмы, Рафис Тимерхановичмы? Ансы мөһим түгел. Димәк, аларның икесендә бар вес, бар вәкаләтләре, инструментлары, уже менә шушы төркемнең тәкъдимнәрен алар җиткерер иде. Мин аны чыгышлар идем 2 министрлык белән, мәсәлән, бөтен диаспораларның, билгеле диаспора вәкилләре белән. Чөнки гомумән, телне өйрәтү, ул мәсәлән, теге Америкадагы татарларны өйрәтү кебек. Син яшисең чит телле урында, мөхиттә, бөтен җирдә барысы да инглизчә дип әйтеп, ничектер син татар телен өйрәнәсең. Диаспоралардан Әйе, чөнки мәсәлән, миңа инде бик зур тәэсир ясаган инде Финляндия барганда, мен анда күрдем мәктәпне, мәктәпләре бар, мәдрәсәләре бар инде, дини дәресләр бар. Алар әйтә, менә безнең башакта кушымта. Аларның кушлары безнекеләрдән шәбрәк ясалган, һәм алар үзе өчен ясаганнар аны. Аңлыйсыңмы? Анда шул теге тел сөйләм буенча, әйме. Һәм аңламыйча, менә бу тәҗрибәне кулланырга кирәк, дөрес әйткәндә, читтән карарга. Чөнки һәм нигә тагын бер шулай истәргә кирәк, чөнки без аңлыйбыз, Татарстанда яши анда 2 миллион татар, 6 миллион татар кая китте, дөрес әйткәндә. Әйме, алар тагын да аларның проблема, мәгариф министрлыгына шиша алмый бит инде. Шиша алмый, килешәм. Ярый, уңышлар телик комиссияга, бәлки, беләсезме, мин тагын нәрсә теләр идем аларның эшендә. Мәсәлән, миңа бик ошый иде бизнес-омбудсмен бар иде бит бездә. Хәзер дә бар инде. Аларның форматлары ошый иде. Димәк, президент килә иде. Аларның алдан шундый эш төркемнәре тарафыннан әзерләнгән проблема, ул проблеманы үзе аша уздырган кеше әйтә, һәм шунда ук җавап ала, һәм поручениелар анда ниндидер өләшә инде президент. Һәм минемчә, татар теле буенча ул әйбәт формат булыр иде, менә эш төркемнәре эшләп, проблеманы итеп, һәм әйбәт булыр иде киң җәмәгатьчелеккә чыгарсалар. Димәк, елга 1-2 тапкыр
Ачык рәвештә. ачык очрашулар уздырсалар. Чөнки ничектер бөтенесе шул кабинетларда калыр кебек миңа менә Татар теле кухня гына түгел, кабинет теле булып калмасын. Ну, чынлап терсен көне менә бик шуга формат була, әгәр дә теге пресс-конференция кебек. Чыга кеше әйтә, менә безнең шундый проблема бар, әйме. Һәм әйтә, йөрер, так, син тор. Лилия Галимова чыга бит атна сайын. Димәк, безнең бюрократия буланы Тел абыты бутсмена шундай, әйме. теге димәк ул аны үзләштергән. Әйе. Безнең бюрократия бу форматны үзләштергән һәм татарга карата, татар темасына карата гел инде шундый иске консерватив ниндидер форматлар кулланыла. Бәлки ниһаять анда да барып җитер. Һәм шуңа өстәмә итеп безнең яклык бара инде, безнең яраткан язучыбыз һәм Аркадий Зайдулла көткән иде шундый, соңгысы чыгышында әйтте, әйдәгез татар телендә чыгыл государство Образующего народа. Народы теле дип Язык государства образующего. безнең конституция кертеп дип тәкъдим ясады. Һәм миннән дә сораганнар иде, ну, син нәрсә турында уйлыйсың? Мен әйтәм, ну, бу бик теге бераз по-пацански получается инде. Алар безгә. Моны без аларга шуны, ну, то есть беренчедән бездә дәүләт юк. Бәлки кая бу турында белмим. Әйтегез әләр кайда. Бәлки бар шундый. Икенчедән, без бит аңлыйбыз, бай берне кертү, бер нәрсә дә үзгәртми дөресен кенә, һәм без конституция, ну, мин каршы чыккан иде бай бергә дөресен кенә, чөнки менә бу юк барны кулланып, әйме, ничектер без, ну, Кабатлау инде. әйе, без ничектер бер нигә без Шул ук хатаны кабатлау. башка халыкларның хаталарын кабатлап йөргә тиеш. Әйе. Һәм каралы, бездә дә бит менә мәсәлән чуашлар яши бит Әйе. күп. 100 мең алар ала. Бездә Татарстанда уйлап кара. Әйе. 300 300 мең. мурт яши. Нинди, 300 мең мурт. Кая инде син. Бар. Кисманы. Давай. Димәк, чуашлар. әле бездә бит мәсәлән чуашлар, алар бик күп. Алар ялгышмасам 3нче урында безнең Әйе. сан буенча. Әйе. Алар әйтәчәк, карагыз әле, без Татарстанда государство образующий түгелме? Марилар әйтәчәк. Бу бит инде аның тарихи Икесе дә. юк тукта, удмурлар тарихи нигезе дә Әйе, бик әйе, көчле бит аларның. Алар безнең кардәш, тугандаш халыклар һәм без ничек әйттек менә, ничек инде русский язык государства образующего народа. Алар да шул ук әйберне кабатлаячаклар. Шуңа күрә Аркадий абыйны каты әрләмибез, чөнки ул безнең бердән-бер тавыш, бердән-бер түгел, менә сирәк тавышлардан Әйе. берсе Дәүләт Советында. Ләкин минемчә ни что-то загнул. Нурхайла бу миңа үзе әйткән иде, аның бар иде, ну, аның теләге мәсәлән теге безнең әдәбиятны тәрҗемә итү үзәге эшләргә. Төрки халыклар Әйе, өчен. işte. Бу нә бу әйбәт әйбер дисен кәндә, ну, Сәлем Казан, сәлем Радиев, сәлем Тәбриз. Бик шат сезнең белән элемтәгә керергә, сезнең подкастта катнашырга. Безнең төн. Һәм сезнең сорауга юк дип җавап бирәм. Юк, минем белән элемтәгә бернинди дә кеше элемтәгә чыкмады, тәҗрибәмне алмады. Һәр вакытта ул ниндидер хәбәр мәкаләләр генә. Бәлки ул Татарстан өчен асанлы күрсәткечтер. Теге 62 бала. Мин әнә төрле илләрдән гаиләләрне белеп, татар телле сөйләшүче кешеләрне белеп, әйтә алам, ул бик зур күрсәткеч. Һәм ихтияҗ бик зур. Әгәр дә Татарстан һәм Мәгариф министрлыгы шәхсән шуңа игътибар итсә, чит илдә татар телен өйрәнергә теләк бар. Ләкин монда берничә шартлар кабул ителергә тиеш. Һәрбер илнең үз вакытлары бар. Ул вакыт аермасы бик мөһим. Безнең бик күп чараларда катнашасыбыз килә, без өлгермибез, чөнки безнең төн яда безнең мәктәп вакыты мәсәлән. Менә моны исәпкә алып, бу бик авыр әйбер, үзеннән чыгып әйтә алам. Ияләшергә бик авыр, ләкин ул була ала торган әйбер. Аны булдырып була. Һәм мин шуның белән хәзерге вакытта шөгыльләнәм. Икенчедән, без менә Мәгариф министрлыгында халыкара олимпиаданы әзерләнгәндә әзгенә эшлек ясадык. Без шул олимпиада тирәнрәк өчен усын, тирәнрәк усын өчен байрак, мәгълүматлырак без балалар өчен аерым курс ачтык, Татарстан тарихын өйрәндек. Һәм
безнең балалар өчен менә минем бала кем анда катнашкан, әлбәттә бу бик информатив булды. Шулай ук укытучыларымнан бөтен кайтавазларымны җыеп әйтә алам. Хәзерге вакытта иң кирәклесе дип әйтәләр, ул татар теленең грамматика буенча күнегүләр җыентыгы юк дип әйттеләр. Юк, ул интернетта. Интернетта тагын да күнегүләр җыентыгыннан тыш, мәсәлән, менә үзем француз телен өйрәнгәндә бик шәп шундый сайтлар, төрле алар дистәләнгән сайтлар, кая син бу яки икенче кагыйдәне камилләштерәсең, күнегүләр ясап. Тест рәвешендәме, языпмы, бик җайлы һәм татар теленнән шундый сайтлар булса шәп булыр иде. Бу иң шундый җанлы кайтаваз бөтен укытучыларның бергә җыелган. Үземнән тагын бер үтенеч дип әйтергәме, тәкъдим Татарстан тарихы дәреслекләре инде. Ул телгә берничек тә бәлки карамый дип әйтерсез, ләкин мин татар телен укыту платформасын ясаганда иң беренче менә телгә караганда тарихны күз алдына күрәм. Һәм быелны без ала берсә башлыйбыз шундый пробный курслар, кайчан 5-7 яшьлек балаларга, балаларча татар тарихын аңлатып, татарларны аңлатып, һәм яшүсмерләргә. Менә аннары бәлки ниндидер нәтиҗә әйтә алам. Татарстан тарихлары юк, атласлары юк. Татар телендә, аңлайсызмы? Менә татар телендә бу әйберләр булмаулары бик начар тәэсир итә безгә һәм әз генә төшенкелеккә безне бора. Ләкин айрым рәхмәтебезне әйтәсе килә. Сәлам дәреслегенең авторларның берсе минем балаларда укыта. Бөтен укытучылардан 7 укытучы зур позитив кайтавазлар. Татар телен өйрәнүче балалар сәлам дәреслеге буенча укыйлар, бик яраталар. Менә шундый дәреслек яшүсмерләр 10-11 һәм 9 класслар форматында булса, безгә бик файдалы һәм продуктив булыр иде. Ничектер теге татар темаларынан бушанабыз. Безне кызыксындырган шәһәр темасы да бар. Хәзер бөтен әйберләрне ачкач, көннәр кызу була башлады һәм кешенең кыйнасы килә. Һәм Суда. Суда, әйе. Бәлки кемгәдер акчада, кемгәдер Яки башка әйберләр бар да. әйе. Һәм безнең кызган тәннәрне гомумән суыта торган урыннарда кыйнасылар килә. Лаешта безнең пляжны яхшылар име берничә ел элек. Һәм анда белмим меңләгән кеше кыйнырга барды. Димәк, шундый пандемия да онытылды, бөтен әйбер онытылды. Әйе, Камское море дип аталган инде ул. Нигә дә, кстати, Камское море дип язылган. Урман диңгезе. Ну, Лаеш гомумән күбрәк урыс шәһәре, урыс шәһәре бит инде дөрес икән. Ярар, аны аңлап була инде. Ләкин хәтта ул пляжны рәсми рәвештә ачмаган вакытта анда су куйнарга ярамый иде бит инде. Әйе. Әйе, һәм мин анда бер такка барга инде, менә теге нидер бер бәйрәм иде анда булган инде. Мен шул көнне ортасында бардым анда. Һәм мин шаккаттым дөрес әйткәндә. Ну, чынлап кеше күп йөри. Эш көнеме? Һәм эш көне түгел, бәйрәм көне иде ул. Ләкин теге ял көннәре түгел иде. Бәйрәм көне. Икенче кызык әйбер үзе Лаеш үзе буш. То есть Лаеш үзе шундый бик, бәлки сез белмисез, анда бик күп һәйкәлләр бар. Ширкә барында, Йөрәди башламай инде. Юк инде, то есть кеше гомумән шул пляжга гына бара, һәм анда утыра. Пляжны гына белә. Пляжны гына белә, алар менә һәм Семрукны белә. Теге Дреха Гүзәранша фильмының теге площадкасын һәм шунда йөриләр инде. Һәм мин дә шаккаттым, нигә миңа бу әйбер борчый, гомумән инде без ничә ел инде сөйләр, менә Иделне шәһәргә ачырга кирәк. Теге Барселонада кебек мәсәлән булган хәл иде, мен Барселона элек диңгез янында урнашкан шәһәр булса да, бер кичкенә генә беркемгә кызык булмаган шәһәр булган. Олимпиада алдыннан. Һәм диңгез белән шәһәр арасында шундый промзона булган аларның. Бездә кебекмени? Әйе, бездә кебек һәм Барселонада кеше яшәгән кеше диңгезгә йөрмәгән. Һәм алар баны сүттеләр, һәм без барыбыз беләбез, Барселона белән нәрсә шәп хәзер син Пляж, диңгез. Диңгезгә дә бара аласың. Менә монда сиңа Гауди, менә сиңа анда Саграда Фамилия һәм кеше анда яхтланып йөри һәр көнне. Бездә Идел буе ничәмә ел инде хәзер шундый зур бер Идел елгасы,
Хәзер дал ябык Ай, шәһәр эшләре. туристлар килә, говорит, как нам добраться до Волги? Не, кара. Ну, теге квест кебек. Анда барасың, инде пустырлар аша Бишбарка йөрәсең, барасың. чыгасың, менә монда юлга. Кара, Иделгә эләккән өчен, эләгер өчен, рәтле урыннарга, рәтле теге вид булсын өчен барга кирәк Иделнең теге аръягына. Әйе. Уйлап кара, бу бит инде нонсенс. Әйе. Бу чынлап та шулай, һәм ул татар темасы белән дә бәйле бит. Безнең яңа бистә бит анда. Әйе. Яңа бистә аның кодларын кулланып, Идел буена теге чыгу юлларын ачсан, минемчә ул бик көчле развитие бирер иде ул Әйе. урынга, чөнки бу һичшиксез үзәк, матур урын, елгага чыга торган. Хәле кызганычка каршы шундый аяныч. Анда күрсәмез, без Кабан су ярын ачкач инде, тегенче төзектәндергәч без. Әйе. Һәм без күрәбез инде менә ул пандемия вакытында ин шундый популяр урынга әверелде ул. Һәм мин мәсәлән күзәтәм анда Насыри урамы буенча йөри туристлар. Анда күренә, туристлар гына йөри, инеме? Кабан юлы буена бөтен кеше йөри анда. Һәр көнне Теге мәрҗәни һәйкәле Мәрҗәни һәр көн янына узалар инде, әйеме? Аңладым. Әйе. Чөнки Димәк, бездә яшәгән кешеләр йөри. суга кеше тартыла гомумән. Тартыла. Әйе. Килешәм. Мәсәлән, без беләбез, ул Кабан буена Сәримҗанов урамы элек беркемдә булмаганда, беркемдә йөрмәгән анда дисенкәндә. Әйе. Шундый бер шыксыз урын булган. Бераз ям өстәгәч анда мөмкинлекләр биргәч, әйеме, кеше мәсәлән хәзер рәхәтләнеп йөри анда. Натальяга мөрәҗәгать, Наталья. Тыңласаң. Наташа, это про тебя. Минуточка такая, 32-я минута, послушай. Ну, то есть, мине аңлавымча, анда промзона булгач, Әйе. димәк, ниндидер шундый җитештерү белән бәйле кешеләрнең интереслары анда. То есть, җирләре, не то что интереслары, менә җирләре, биналары, алар анда ком гөлдә ташыйлар, анда тагын щебенка, әллә нәрсә баржалар, шундый музлар. Монда проблема. Әйе. Һәм ул бит теге паркны яисә анда каралмаган урынны төзекләндерү генә түгел. Анда күпме собственник, төрмә, федеральный собственность анда. Әйе. Нәрсә генә юк анда. Әйе. Миңа калса, шуның аркасында аны ничектер ни эшли алмадылар шушы елларга кадәр. Ну, бәлки шуңа сәбәпле инде Казан хәзердә инде мәсәлән бер яктан ул шундый тик хәзер бераз яшел шәһәр, икенче яктан ул шулай 30-нчы елдагы булган индустриаль шундый бер урын. Әйе. Минемчә, Рәдиф, бер кирәк, безгә Олимпиада кирәк. Олимпиада сүзе белән, ничек универсиада сүзе белән күп әйберләрне Әйе. тиз генә эшләп аттылар. Дуслар, бераз чыдап алыйк, Олимпиаданы. Кирәк. Йөреп чыгарыбыз. Шуннан Идел буе булачак. Булачак. Идел безнеке, яңадан безнеке булачак. Сез әле дачада утырып, авылда утырып, Әйе. чыдап утырырсыз да, нары Олимпиада узыр да, булырса була. Шуны белән без тәмамлыйбыз. Әйе, шушы позитив белән тәмамлыйбыз. Сау булыгыз. So,